Әлбәттә, инде тормышны дәвам итәр өчен күңелдә ниндидер яшәү чаткылары уяту кирәк, әйме? Менә шушы яшәү чаткыларын уятырдай, сиңа ярдәм кулы сузырдай кешеләр кирәк. Бик көтмәгәндә генә бер мизгел эчендә бик күпләр түбәсез калырга да мөмкин. Менә шушы түбәсез калганнарның икенче берничә көннән үк инде түбәле итүче кешеләр бар. Ә менә шушы эшләрне башкару өчен олы йөрәкле булуың кирәк. Аллаһы Тәгалә җир йөзенә җибәргән шундый олы йөрәкле, зур йөрәкле кешеләр бар, андый шәхесләр бар, әлбәттә. Бүген безнең студиябездә шуларның берсе. Шагыйрь Рүзәл Минхаҗев. Хәерле көннәр, Рүзәл. Хәерле көннәр, хөрмәтле газиз халкым. Без сезгә Татарстанның иң салкын, ләкин кояш чыга торган Мөслим районы Метрей авылыннан кайнар сәламнар алып килдек. Кабул иттек һәм дә инде Мөслим районында бүгенге көндә күңел радиосын тыңлыйлар. Бу хакта үзең уйланасыңмы? Кешелек дөньясын саклап калу өчен Аллаһы Тәгалә җибәргән кешедер син. Алай тирән уйланган юк инде, ләкин соңгы елларда безнең бит инде тормышлар яхшырды, тормышлар киңәйде, ләкин күңел тарайды. Һәм шул Кодаш дигән авылга бардык, концерт куйдык. Концерттан соң апаларыбыз әйтә, менә Рүзәл сиңа 25 сетка без бүләк итеп җибәрәбез ди. Ничек Аллаһ Тәгалә юлларын ачып тора, әйме? Үзеннән үзе. Блогер да син, язучы да син. Менә шушы хәйриячелек кешеләргә ярдәм итү, аларны менә бер мәйданга җыю, ул баштан әлбәттә инде авыр булгандыр әлеге эшне башлап җибәргәндә. Хәзер бүгенге көндә ничек, җиңеләйдеме? Хәзер җиңеләйде. Менә чагыштырып карыйм, еллар узган саен кеше хәзер уянды. Кеше хәзер мәрхәмәтлек хисләр уяна башлады. Бер 60% кеше уянгандыр дип уйлыйм мин. Менә башта бит инде хәйрия концертлар оештырайык, ул вакытта авыррак иде. Нәрсә кирәк ул, ни өчен ул дип кеше аңламый иде. Ә менә хәзерге көндә, хәзер бит без шундый вазгыятьтә яшибез. Безнең хәзер бик көләсебез дә килми, чөнки һәрвакыт авыр яңалыклар килеп тора, югалтулар. Һәм менә бу безнең Аллаһ тарафыннан җибәрелгән сынаудыр. Менә хәзерге көндә халык бик нык уянды. Һәм аны уяту өчен, менә мәсәлән, егетләр ярдәм сорап чыга, матай кирәк дип күрше авылдан, мәсәлән, Нухан авылыннан ярдәм сорап чыгалар. Мин инде аны статуска куйсам ярты сәгатьтә таба алам. Ләкин мин аны алай әйтмим. Мин аны шул авыл егетләренә әйтәм, егетләр, сезнең героегызга матай кирәк. Булар хәзер берләшәләр, җыялар шушы матайны, алалар, ремонтлыйлар, менә хәзер бердәмлек аралашу арта бит инде, әйме? Һәм шуны алып җибәрәләр. Ә мин ул егеткә теге алдан обещать итмим, матай бар дип әйтмим. Барып җиткәч, менә әйтәм, бу матай сиңа авылдашларың җибәрде, синең авылдагы якын дусларың, егетләрең җибәрде, ул шундый горурлык, һәм менә алар арасында элемтә урнаша. Хәзер аны мондагы егетләр дә көтәләр аны исән сау кайтуын, һәм менә шушы бердәмлек тормышта һаман да күбрәк хисләрне уята. Бердәм булырга кирәк. Бердәмлек дөньяны коткара дип әйтәсең син, әйме? Менә шушы сүзләр инде чыннан да бүгенге көндә үзен исбатлап та күрсәтте. Күренә бит ул синең эшеңнән. Аллаһка шөкер. Нәрсә уйлыйбыз, нәрсәне күз алдына китерәбез, ул шуннан да чыннан да ашып бара. Менә моныңчы безгә бер нәрсә дә аркылы ятмады. Алла берсе киләчәктә ятмас дип уйлыйм. Менә монда эшләгәндә дә бик күп балаларны аякка бастырырга насыйп булды. Аллаһка шөкер, алар җылы-җылы киләләр. Менә бүген генә әле үзәкне үзә торган хәл булды. Мөслимне чыгып барам, әни әйткән иде инде, юл һәлакәтенә очраган бер апа бар. Шуның кереп хәлен белә, ул Рүзәлнең китапларыннан көч алам дип әйтә. Минем хәзер бит инде икенче китабым чыкты, Егет без дип атала. Мин инде кире борылдым да шушы апага кердем. Һәм ул сөенеченнән җылап җибәрде инде, китапны бүләк иттем дә, аның оныгы бар икән. Ул инде аягына баса алмый, тезенә кадәр генә. Һәм шушы сабый 16 яшьлек тезенә кадәр тезәм чыкты да, мин инде аңа календарьны бүләк иттем һәм шуннан соң сикерә сөенде. Менә үз гомеремдә мин беренче тапкыр тезендә сикергән кешене күрдем. Мин Рүзәл Мингалсын үзем күрдем дип, менә йөрәгемә капты инде шушы хәлләр. Без бит барыбыз да гади кешеләр, ләкин кемгәдер без шатлык бүләк итә алабыз икән, кемнедер сөендерә алабыз икән, бу чынлап та зур бәхет. Менә көннәр бушка үтмәсен. Мин һәрвакыт кич кайткач уйлап ятам, мин көнем бүген ничек үтте. Мин бушка гына яшәдемме яки кемгәдер елмаю бүләк иттем. Анализ ясасың дип. Әйе. Һәм минем кулымда да менә шушы Егет без дигән китап. Әлеге китапны кулга алу белән инде игътибар иттем аның матурлыгына һәм аның калынлыгына. Рүзәл 5 бүлектән тора, 372 бит. Һәм бу бик күләмле эш бит инде. Әлеге шигырьләр һәрберсе дә алар болай гына да язылмаган, гади генә әйтеп, алар күңелең аша үтеп язылган шигырьләр. Мин моны 3 ел яздым. Егетләр янында күптә язган шигырьләрем. Инде менә 5 өлештән тора. Беренчесе инде җырлар бизи, анда безнең 70-тән артык җыр сүзләре кергән. Фирдус абыйныкы 70-кә үк җиткән инде. Әйе, Аллаһка шөкер. Марат абый Галимов, Илсия Бәртиев да бар, Салават абый да җыр бар. Фирус Кахиров, Әнвәр Нургалиев.
Лейсан апа Гимаеваның җырлары минем сүзләргә язылган. Аннан соң әти-әни темалары инде безнең туган як, туган туфрак, туганнар һәм инде ахырысы утлы еллар шигърияте дип анысы инде безнең егетләргә багышланган. Бу китап инде минем иң якын, иң кадерле әйберем, чөнки 3 ел буе яздым аны. Һәм чыгаруда җиңел булмады. 11 ай буе без аны чыгардык. Менә былтыр мартта тотынган идек. Быел гыйнвар ахырына кичә генә кулга төште. Исем кушулар миңа бик авыр иде инде. Менә шигырьләргә исемне кушу элек куша алмыйм. Хәйрәнеп беттем ансына да. Инде аңа якташларым бик ярдәм итте. Рөстәм Абисарваров булышты миңа китапны чыгарырга. Һәм редакцияларга якташыбыз Зөлфәт абыйның иптәше Фирая апа Маликова, ул инде һәрбер хатаны тикшереп, аның içinde укытучыларым, үземнең татар теле укытучыларым, мен бит төрле мәктәптә укыгач, укытучыларым күп минем. Райондагы 4 укытучым һәрберсенең хатасын тикшереп, шулай итеп миңа булыштылар һәм шулай итеп 400-гә якын шигырем бүгенге көндә дөнья күрде. Бу инде минем өчен бик кадерле китап. 3000 дәнәдә без аны чыгардык. Минем төп хыялым һәм максатым бу китапны алып, үзен татар дип санаган кеше алып укып, егетләр турында, тормышның кыйммәтләре турында аңлап, андагы егетләрнең хәлен аңлап, әз генә күңелен йомшартсын. Беләм, синең өчен бу дөньяда менә кем дип әйтәләр, кумир дип әйтәләр. Әйтегәй бит, синең өчен үрнәк кеше ул синең әтиең. Чөнки син аны бик күп кенә үзеңнең менә шушы яздырган видеоларында да әйткәләдең. Әтиең дә синең авыр хәлләргә очрады дип әйтергә кирәк, сәламәтлеге дә какшап алды. Операцияләргә кадәр барып җитте булса кирәк, әйме син инде аны аннан саклап калып, әтиеңә менә яңа тормыш бүләк иттең. Шулай дип бәялим мин үзем. Бүгенге көндә әти-әнинең хәлләре ничек? Әти-әнием белән бергә бер нигездә яшибез, гомер сөрәбез. Әнием минем бик сабыр кеше, әни тормышның ул чын мәгънәсен тоеп, чын туганлык, чын тәрбия биреп яши торган кеше. Әти минем бик шаян телле, юморист кеше, әртеп яуштыручы эшләде, гади авыл кешеләре бит инде. Һәм менә элекке кызык шигырьләремне мин әтиемнең сүзләреннән алайым, КВН сценарийларын әтиемнең һәрбер җөмләсеннән алайым, чөнки ул һәрбер юк кына әйбердән дә кызык ясый белә торган кеше. Ләкин тормыш тигез түгел, сынаулар да тигез бирелми. Менә инде 22 ел әти белән шикәр чире белән көрәшәбез. Хәзер җәй көне егетләр янына юлы кузгалгачтан шалтыратып әйттеләр, Рүзәл әтиеңнең аягын кисәбез дип. Мин инде беләм, әгәр дә киссәләр, ул беркайчан да төзәлмәячәк, чөнки аның авыруы, чире шундый. Һәм бергә барган егетләргә әйттем дә, әйтәм, егетләр, шундый хәл, Рүзәл әнем борчылма, без барырбыз, егетләрне табырбыз, син иң мөһиме кайт, әтиң аягын саклап кал. Көн ярым дигәндә кайтып, әтине инде хастаханәгә алып барып, 2 ай гына операция ясаттык. Аллага шөкер, уңышлы чыкты операциялары, әтием таяксыз йөри башлады. Ләкин бу бәхетле мизгелләр озакка сузылмады, әтине инсульт бәрде. Аннан соң да бирешмәдек, чөнки әтием бик көчле рухлы кеше. Бәхет, ул бит инде бәхет белән хәсрәт тә янәшә йөри. Бәрәк аяк астында диләр бит инде хәсрәтне дә, шулай итеп әти егылып кабыргасын сындырды ишек алдында. Аннан соң аякка бастык. Менә 7 гыйнвар көне мин беркайчан да онытмыйм, Арча якларында концерт куйдык. Концерттан соң егетләрем әйтә, Рүзәл абый бик көчле буран, кайтыйк әле. Мин һәрвакыт акылым түгел, күңелем нәрсә тели, шуны эшлим. Һәм ничектер күңелем сизә, юк мәйтәм егетләр, кайтабыз. Иртәнге сәгать 6-га Мөслимгә кайтып җиттек. Әнием әйтә, әтиң ярты яшәми, Тухабат инсульт булды. Без инде әтине Әлмәт шәһәренә алып киттек, ашыгыч ярдәм машинасы белән. Мин бөтен концертларымны әтминә әйтеп бетердем. Чөнки миңа тормышның бер матурлыгы, бер кызыгы калмады. Мөһим әтием исән сау булсын. Алардан да кадерле кеше бу дөньяда юк. Аннан соң инде әтием белән бер тәүлектән соң әтиемне реанимациядән чыгардылар. Әтием инде 3 көнгә яшәй, ләкин шундый сүзләр әйтте. Улым, мин сине көчле булырга өйрәттем. Син беркайчан да бирешергә тиеш түгел. Син концертларны куярга тиеш, син халык кешесе. Һәм әтиемнең фатихасын алып, мин инде бүген халык янында концертлар куябыз. Әтиемнең хәле инде Аллага шөкер өйдә әкрен генә йөри, үз көе белән, һаман да шаяра, һаман да көлә. Менә аның кебек көчле рухлы була алсам, минем өчен зур бәхет. Һәм Син көчле рухлы. Әтиеңнән дә, әниеңнән дә менә иң матур сыйфатларны гына алгансың син, Рүзәл. Алар хәзерге вакытта безне тыңлыймы? Тыңлыйлар, әйе. Син бит узган ел безгә Күңел радиосының иртәнге тапшыруына килгәч әйткән идең. Бүгенге көндә без якыннарыбызга яратам дигән сүзне әйтергә уялабыз дидең син, әйме? Әйдә менә шушы мөмкинлектән файдаланып, безне бөтен Татарстан тыңлый, безне бөтен дөнья ишетә, әти-әниең дә ишетә. Әйдә менә рәхмәт сүзләреңне, мәхәббәтеңне белдер әле әти-әниеңә. Хөрмәтле яраткан әнием һәм әтием,
Мин сезне бик нык хөрмәт итәм, бик нык яратам. Сез минем тормышымның иң кадерле, иң нурлы кешеләре. Сез миңа матур тормыш бүләк иттегез. 3 балабызга менә 2 апама һәм миңа гомер бирдегез. Мин сезнең алда бик рәхмәтле, чын йөрәктән Аллаһның рәхмәте яусын. Бәлкем борчырга да туры килгәндер. Инде менә 25 тапкыр ут егетләр янына кузгалдым. Мин инде сезне утка салдым. Сез инде мине уйлап, инде ярты картайдыгыз. Зинһар өчен гафу итегез. Мин сезне бик нык хөрмәт итәм, бик нык яратам һәм сез иң бәхетле әти-әни булып, әгәр дә соңгы көннәремә кадәр тәрбияләй алсам, миннән дә бәхетле кеше булмас. Барлык татар дөньясы, татар милләте исеменнән әти-әнигә зур рәхмәт. Махсус хәрби операция турында сөйләшсәк, менә әлеге хәрби операциягә эләгүче егетләргә ярдәм күрсәтүне дә бит беренчеләрдән булып, менә син башлап җибәрдең. Әле хәрби операция башланмаганда иде, мобилизация, сез инде хәйрия концертлары куя башладыгыз. Менә ничек башланды бу эш гомумән? Әле вакытта мобилизация башланмаган. Менә шушы махсус хәрби операция башлангачтан без инде Фирдус Абитямаев белән хәйрия концертлар куйдык. Һәм кыска вакыт ялга кайткан егетләрне анда чакырдык. Алар анда хәлне сөйләгәчтән безнең барып күрәсебез килде. Һәм төркемнән 3 егет, Фирзар Җамаев, Фидаил Фатушев, шул якларга юл алдык. Анда баргачтан, анда хәлләрне күргәчтән күктән җиргә төштек. Һәм кайткачтан уйландык, бу егетләргә ничек ярдәм итеп була. Һәм инде үземнең курку белмәс ут егетләрем Ленар Галәев, Алмаз Исанбаев, Илдар Сәгъдиев, Рушад Рөстәмов, Булат Галиев, Илшат һәм Рузил Фараховлар белән менә 25 тапкыр барырга насыйп булды. 54 машина, 6 мобиль мунча, 38 матай, тепловизорлар, квадрокоптерлар, окоп шәмнәре, маскировка сеткалары, догалыклар, дисплейлар, балалар хатлары егетләрнең кулына илтеп тапшырылды. Безгә мөһим түгел. Алар кайсы авылдан, кайсы районнан, Мамадыштанмы, Актаныштанмы, Нурлаттанмы, Мөстимнәнме, алар барсы да безнең егетләр. Алар безнең егетләр. Һәм алар безнең тыныч тормыш өчен гомерләрен бирәләр. Безнең төп бурыч вакытында егетләрнең кулына кирәк әйберләрне илтеп тапшыру. Чөнки безгә егетләрнең гомере бик кадерле. Менә безнең Татарстан егете 45 көн буе алгысызлыкта була. 45 көн буе. Инде көчем бетеп, өметем сөнеп егылдым дигәндә, кулымны йөрәгемә куям. Тотып карыйм, Рүзәл ниндидер кат әйбер. Ачып карасам, син алып килгән хат. Мин аны ачып укыдым. 3нче класс малае саф татарча үзебезчә рәхәтләндереп, шатырдатып хат язган. Мин аны укыган өчен үземнең герой икәнемне аңладым. Халкыма кирәк икәнемне аңладым. Һәм үз-үземне җиңеп, бу дөньяда иң зур җиңү үз-үзеңне җиңү. Үз-үземне җиңеп, минем егетләрем белән 60 көн эчендә шушы авылны алып чыктым ди. Рүзәл, мин тиздән кыска вакытта ялга кайтам. Табигый шушы малайны. Бәлки аны үзе ала алмаган хыялы бардыр. Мин аны шушы хыялын чынга ашырырга ярдәм итәр идем. Миннән гел сорыйлар, Рүзәл, нәрсә өчен анда барасың ди. Мин беләсем ни өчен? Мин анда чын тормышны күрергә барам. Анда чын тормыш. Анда менә берәү дә битлек кимәгән. Сине чын күңелдән яратып каршы алалар. Үзләренең иң тәмле ризыкларын ашаталар. Анда менә битлек киюче юк, менә артыннан сөйләүче юк, гадилек, менә ихласлык, элеккеге тормыш анда. Менә элек без ничек яшәйек, шундый тормыш, күз буяу юк. Кич буе без сөйләшеп утырабыз. Төн буе җырлашып чыгабыз. Менә мин үземнең шигырьләремне анда укыйм. Һәм анда бит төрле милләт вәкиле хезмәт итә. Татары, урысы, башкорты, чуашы бар. Һәм мин шигырьләрне сөйләгәннән соң һәрберсенең күзеннән атылып яшьләр чыга. Төптән уйласаң, аларның күбесе татарча белми. Кайберләре татарча бер генә сүз дә аңламый. Мин уйлыйм, бәлкем йөрәктән чыккан гына, йөрәккә барып җитәдер. Һәм менә иң авыры нәрсә? Иң авыры иртән егетләр яныннан юлга кузгалу. Иртән җыенабыз һәм егетләрнең күзенә карыйм, мөлдерәп бастыралар һәм шулкадәр авыр, шундый көчле рухлы егетләр һәм менә күңел. Һәм менә бер сүз әйтеп булмый. Тиер тыгыла һәм кочаклыйсың. Башка шундый уйлар килә. Без тагын кайчан күрешербез микән? Без тагын күрешә алырбыз микән бу якты дөнья йөзләрендә? Һәм икенче авыр әйбер, туган як күчтәнәч тотып алып барасың, инде егетләрнең позициясенә киреп җитәсең һәм көтәсең. 1 сәгать, 2 сәгать. Һәм шул вакыт аны бергә хезмәт иткән егетләр чыгалар да әйтәләр: "Ул 200. Аны бүген төнлә гомер өзелде. Моннан да авыр нәрсә бар микән?" Егетләр әйтә, сез алып килгән әйбер 3 атнага җитә дип, шуңа 1 айга бер барырга тырышабыз. Менә киләсе җыен безнең март ахырында була алабызса, 20-сеннән соң без юлга җыенабыз, үзебезнең Мөстим егетләре белән, үзебезнең Корку белмәс егетләре белән һәм үзебезнең район башлыгы Альберт Робертулы да безнең белән бара. Шайтырып барып, кирәк әйберләрне егетләргә тапшырып, безнең инде төп хыял һәм максат вакытына илтеп җиткерү. Һәм инде бу бару соңгы булсын иде. Егетләрне үзебезнең шушы фурага төяп, туган якларына, нигезләренә алып кайтырга насыйп булсын иде.
Инде сез барганда юлда да бик күп каршылыкларга да очрыйсыз. Әлбәттә, ансыз гына булмый, әйме, авырлыклары да бар аның. Машинада ватылырга мөмкин, ерак юл булгач, аның ягулыгы да бетеп китәргә мөмкин һәм башка бик күп төрле каршылыклар белән очрашырга мөмкин. Сез анда очрашасыз да һәм алар үзеннән үзе ничектер хәл ителәләр сезнең. Менә шуңа сокланып карыйм һәм шаккатам. Менә табылып тора бит аның, әйме, ярдәм кулы сузучы кешеләре дә. Ул мин чын күңелдән ышанам, Аллаһ бар һәм ул безне беркайчан ташламый. Иң беренче барганда 7 кеше, 7 егет, 7 районнан бардык. Хәзер инде килеп кердек Украина зонасына һәм бензин бетә. Хәзер бензин бетә бит инде, борчылабыз бөтенебез дә, ләкин иштән телим инде, Аллаһ мәйтәм, җиңелгән бир, егетләр борчылмагыз дим инде. Һәм бер бурылышка килеп җиттек, та бераздан бурылыш инде ул. Әле юлны белмибез. Теге заправка дибез, барасың, заправка шартлаган, җир белән тигезләнгән. Һәм шушы чатка килеп җиттек тә, оңга барган, сулга барган белмибез. Һәм анда бер ул яшьтәге карт бабай копейка машинасының артында чыкына. Туктадык та юл сорары туктаган идек, шул бабай безгә 35 литр бензин бирде. Менә бушка. Уйлап карагыз инде, әйме. Һәм шайтыр бардык, инде бер ел барам, чөнки һәрберсе үзенең чырашасы егетләрен белә иде. Ә мине ул вакытта әле бер таныш кешем дә юк иде. Мин ул вакытта шагыйрь биртәләр, ләкин гел әйтәләр, Рүзәл борчылма, син барыбер Мөслим егетләрен табачаксың дип. Һәм машинага йөгереп чыктым да 50 егет бастыра. Һәм Мөслим дип кычкырдым. Һәм шул вакытта берәү йөгереп килде, мин ташлый ярдәм ди. Ул инде Айдар дустым, Зиннуров, без инде белән күрештек, анда төне буе сөйләшеп чыктык. Кызганыч каршы без аны былтыр югалттык. 2 сабый калды инде аның. Аның турында менә тормыш дигән шигырьдә язылды. Һәм андый мөмкин, андый очраклар бик күп. Менә Нива машинасын элек куып алып бара идем, Хәзер Самарларны узгачтан ул вакытта ашыгыч барырга кирәк, чөнки егетләрне шартлаттылар да, аларның бер нәрсәләр калмады, казаннарына кадәр ярылып беткән иде. Һәм безгә ашыгыч төстә машина җыярга кирәк. Без инде егетләр белән Фирүз абый ярдәм белән бер Нива алдык та илтергә киттек, ремонтламыйча гына юлга чыктык. Һәм Саратовка җиткәндә безнең машина ватылды, иртәнге сәгать 5. Шулай бер капка белән килдек тә, машина бөтенләй сүнде һәм шул вакытта бер абый чыкты, ул эштәге һәм йөгереп чыкты да, сез кайдан эшләп йөрисез дип сорады да, һәм безне үзенең өенә алып кергә яткырды һәм кичке сәгать 3-тә үзне уятты инде һәм карыйбыз, машинаны полный җыеп бетергәннәр, грязевой тәгәрмәчләр куйганнар, алдан кире арттан чыкканнар, машинаны рәтләгәннәр. Абый мәйтәм, ничәсен бирик? Юк, миңа кирәк түгел, мин егетләр хакына ясадым, чөнки үзем дә 27 тапкыр ул якларда булдым ди. Менә ул Нива бик озак хезмәт итте, 9 ай буена йөрде ул нидә, Украина зонасында һәм бик күп гомерләрне саклап калды. Менә чын күңелдән ярдәм ителгән ярдәм ул чынлап та егетләрне саклап бирде. Андый менә безнең бүгенге көндә 30дан артык машина исән-сау, алар һаман да хезмәт итәләр. Бәлки шул чын йөрәктән теләгән әйбер генә барып җитәдер. Әлбәттә, ансы нәкъ шулай, Рүзәл. Изге икән күңелең, әйме, изге эштә икән синең күңелең белән, йөрәгең белән Аллаһ Тәгалә дә калдырмый бер вакытта да ярдәм итеп. Бик зур саваплы эшләр башкарасың. Безнең динебездә дә әйтелгән бит инде, үзең белгәнне белмәгәннәргә өйрәт дип, мохтаҗларга ярдәм кылысыз дип. Аннары соң Рүзәл төрле сүзләр дә бәлкем ишетергә туры килгәндер баштангыч чорда. Менә ни өчен кирәк дип тә әйтүчеләр булгандыр, төрле фикерләр җиткерүчеләр булгандыр. Ләкин син шуны да җиңеп чыккансың, менә каян көч табасың, андый сүзләр ишетелгәндә. Ләкин хәзер ул юктыр, ул баштангыч чорда булгандыр. Башында әйтәләр иде инде, теге сез сугышны узнайтучылар, сез шундый эшләр эшлисез, теге Рүзәл синең кем икәнне беләбез, ләкин без уже чересчур дип әйтүчеләр дә бар иде. Ләкин мин беркайчан да кешесенә карамыйм, чөнки минем Аллаһ каршысында намусым чиста һәм мин бөтен гамәлемне Аллаһ өчен, Аллаһ ризалыгы өчен эшлим. Һәм аларга карасаң, анысына карасаң, өйдә генә ятырга кирәк. Берәр эшләмәскә кирәк. Һәм үзеннән үзе, менә кеше фикеренә мин кулак салганым юк, һәрвакыт үземнең фикерем бар, үземнең уем бар. Киңәш кирәк булса әтиемнән, әниемнән сорыйм һәм шайтырып туры юлдан барам. Хәзерге вакытта бер тапкыр да ишеткәнем юк, башында бар иде, сүз дә юк. Ләкин ул тормыш ул түгәрәк һәм ул әйләндереп каплый. Теге бумеранг законын берәү дә аерып атмаган диләр бит инде. Менә башында шулай итеп язучылар, менә мин үземнең тәҗрибәдән чыгып әйтәм, алда көнне берсе әйткән инде, Рүзәл шундый эш белән шөгыльләнәсез, сугышны айтасыз дип, һәм икенче көнне үзе шалтырата. Мужик кеше ул. Энем ди, минем бит абыем да шунда сугышта икән, ярдәм итәргә иде. Абыем әйтә, без бит сугышны айтмыйбыз соң дим. Юк, апаң гафу ит, чын күңелдән гафу үтенәм ди. Һәм ул бүгенге көндә иң көчле волонтер безнең. Менә кешенең бит фикерен үзгәртер өчен бер чын күңелдән сөйләшергә кирәк. Бәлки ул дөрес аңлап бетермидер, нәрсәсендер дөрес кабул итмидер. Һәр кеше белән аерым сөйләшеп, аңа гади телдә аңлатсаң, ул чынлап та ул кеше 100% үзгәрә. Һәм Аллаһка шөкер, бүгенге көндә андый авыр сүзләр ишеткән юк. Ишетергә дә язмасын, бары тик шатлыклы һәм безне күтәрә торган көчле рухлы сүзләр ишетергә.
Шигырьләрне ничек кайчан яза башладың? Мин шигырьләрне мәктәп вакытында язайым. Кичкенә вакытта 2 еллык шигырьләр. Мине гел укытучылар ачулана, Рүзәл, синең гәүдәң монда булса да, күңелең монда түгел дип шулай тәрәзәгә карап утыра инде. Әле беренче шигырь мистә зәңгәр трактор үтеп китте. Авылны төтенгә тутырып. Ә мин аңа карап калдым, башым кашып утырып. Шундый кызык шигырьләр яздым инде. Аннан соң Кампида укыдым бит, Яршалыда 5 ел буе укыганда мин беренче курста бер шигырь яздым. 5 якын балачак дустым турында 250 куплет шигырь яздым. Анда инде шаян шигырьләрдә. Һәм хәзерге көндә инде тирәнрәк мәгънәле сүзләр күңелгә килә башлады. Мин үзем дә аңламыйм кайберсен. Ләкин Аллаһ шулай итеп биргәндер. Һәм минем кешегә әйтәсе фикеремне мин шигырьләр аша җиткерәм. Минем өчен ул корал. Менә күңелгә нәрсә килә, мин шигырь аша чыгарам. Чөнки кешенең үзенә туры әйтәсем килми. Бәлки мин аны рәнҗетермен. Чөнки гомерләр бик кыска, тормыш бит ул мизгел. Һәм әгәр дә рәнҗетелә икән кеше, ул киләчәктә ул кеше безнең араны мәңгелеккә ташлап китсә, мин гомер буе кенәчәкмен. Мин шуңа туры йөзенә бәреп, авыр сүз әйтергә куркам кешегә. Шигырь аша язам һәм шуны белән бәлкем күбесенең дә тәрбияләгәнмендер. Фирдус Тимаевның төркемендә син эшләгәннән соң менә бу елгы концерт сезонында кызганыч сине күреп булмады. Син юк идең. Ни өчен киттең син Фирдусның төркеменнән? Кая киттең син? Бүгенге көндә нинди эшләр белән мәшгуль? Аңлашыла. Бер яктан нинди эшләр белән мәшгуль булганың, менә шушы концертлардан тыш ничек яшисең соң дип сорыйсым килә минем. Сиңа Фирдуста эшләү бик тә килешә иде. Мин Фирдус Тимаевта 3 ел эшләдем. Мин аны чын йөрәктән әйтәм, ул минем тормыш укытучым. Ул мине чын шагыйрь дип танытты. Безнең инде аның белән 60-ка якын җырыбыз бар. 3 сезон эшләгәч инде, быел язга таба минем әтием бик ныграк авырып киткәчтен, мин инде бик уйландым. Теге исән вакытта кешене кадерләп калырга кирәк. Үкенечкә калмасын өчен мин теге үкенергә яратмыйм. Әти әнине бигрәк тә. Һәм әйтәм, исән вакытта әти янәшәсендә булырга кирәк. Әти янәшәсендә дип сезон эшләп бетердем. Фирдус белән сөйләштек тә инде. Аннан җәй көне кайттым авылга. Ул син аңлады? Аңлады, поддержать итте, энем борчылмады мин һәм мин инде җәй буе әтинең яраткан печәнлекләренә, чишмә буйларына алып бардым, туганнарга. Әйтәм, әти исән вакытта матур мизгелләрне күреп калсын, үземә дә үкенүдә калмасын. Без һәрбер мизгелен менә әти әнигә без көн саен яхшылык эшләсәк, без кайтарып бетерә алмыйбыз. Һәм шулай итеп җәй көне шул эшләр белән мәшгуль булып инде без аннан соң Яршалыда егетләр белән студия ачтык. Рүзәл Мингазов студиясы дип инде, без инде хәзерге көндә шигырьләр язабыз, көйләр язабыз, җырлар иҗат итәбез, аранжировкалар ясыйбыз. Шулай итеп әкрен генә шуны эшләп киттек тә. Һәм ул бит инде бер йөрәк, бөтенләй бер шушы бер йөрәк бит инде ул. Теге югалтулар да бик күп бит инде. СВО зонасында менә хәзерге вакытта таба алмыйбыз. Менә инвалид балаларга менә бер атнага 15-20 кеше миңа хәбәргә керә. Уйлап карагыз. Аның берсенә дә юк дип әйтеп булмый, чөнки соңгы өметләре без аларның күпме әниләрнең, тол хатыннарның итләрен эзләргә тырышабыз. Балалар килә, әтине алып кайт дип, ул инде бик авыр. Һәм шуннан уйландым, әйтәм, Рүзәл, син өйдә генә булсаң, сиңа бик авыр булачак, или түбән китәм, әйтәм. Шуннан соң уйлана торгачлы, аңлыйм, миңа халык белән аралашу кирәк. Һәм инде менә егетләрем белән ул вакытта 5 яшь егет-кызлар белән без инде Рүзәл Мингазов иҗат төркеме төзеп, авылларда концерт куя башладык ноябрь аеннан. Бүгенге көндә безнең төркемдә 17 кеше. Хәзер шулай итеп Рүзәл Мингазов иҗат төркеме төзеп, авылларда концертлар куябыз инде. Менә халык шулкадәр сусаган икән гадиллеккә, ихласлыкка. Хәзер халыкны төтен белән, ут белән, шоу белән алып булмый. Халыкка чынлап та чын менә ихласлык кирәк. Менә шаярып кына башлаган идек, без Актаныш якларыннан куя башладык. Аннан соң Орча якларына юл тоттык. Орчада 2 генә авыл сөйләшеп барган идек. Без анда баргач, беләсезме, 18 авыл безне кабул итте. Менә анда концерт куйдык. Киров өлкәләренә чыктык, Чебоксар өлкәләренә, Марий-Эл, Башкортстан. Менә февраль ае бик тыгыз булды, безнең көненә 2-3 чара булды, көндезге очрашулар булды, кич концертлар, 71 очрашу ясаганбыз икән концертлар белән бергә. Һәм менә хәзер инде халык бик нык яраткач, күтәреп алгач, без инде куя башладык районнарда. Актанышта куйдык. 20 көне без Арчаның үзендә куябыз, Алла бирсә инде. Һәм Аллага шөкер, халык бик нык күтәреп алды, бик нык яратты. Шигъриятны халык бик нык яратты. Без инде китапларны шунда алып барабыз. Үзебез иҗат иткән җырлар, чөнки минем композитор егетләрем бар. Алар белән кайныйбыз, мәшкиләбез һәм халык белән аралашкач, күңелгә җиңел, күңелгә рәхәт. Әз генә без рухи азык бирә алабыз икән халыкка. Без бик бәхетле. Һәм минем икенче максатым
Минем төркемдә яшьләр, күбесе студентлар. Менә мин аларга дөрес юл күрсәтәсем килә. Урамда начар уйлар уйлап, гомерләрен буш хәрәм иткәнче, әз генә миллилекне уятып, җаннарына менә дөрес юл күрсәтә алсак, безнең киләсе буын бик талантлы булыр. Җырлар хакында да тиз генә сөйләшеп алыйк әле. Менә синең бик тә һәрбер җырың, һәрбер шигырең әйеме алар зур мәгънәгә ия. Һәм инде менә шушы җырлар, меңләгән җырлар арасыннан алсаң да, менә синең сүзләреңә иҗат ителгәннәре күңелгә керә дә уялый һәм шунда урын ала. Тормыш арбасы, егетбез, туганым, татар теле, мәк чәчәге. Алар инде менә белмим, ул җырлар күпләрнең күңелләрен тетрәндереп, айкап чыгарган җырлардыр. Менә әйдәле, син күбрәк Марат Галимов белән эшлисең, ул көй яза, Фирдус Тимаев үзе көйләр яза, име? Тагын менә кемнәр белән эшлисең? Мин имерче яздым да һәм композиторлар җибәрәм һәм шуны үзләре алалар. Менә иң беренчесе инде беренче җырларым минем балачак, аны Фирдус абый язды, икенчесе минем татар телем. Менә ул татар телемнең бер генә сүзен дә үзгәртмәдек, Марат абый Галимов язды аңа. Ул бит инде хис, мин берсен дә аны җыр булыр дип уйлап язганым юк. Күңелгә шушындый уйлар туа да, менә мәсәлән татар телемне мин 11 минутта яздым, егет безне 7 минутта яздым. Менә күңелгә ничек шушы сүзләр килеп бара, иң мөһим вакытны җитешергә генә кирәк. Шулай итеп яздым да, Марат абый Галимов язды, егет безгә дә ул вакытта махсус хәрби операция башланмаган иде. Тотты да язды һәм иртәнге сәгать 5 иде ул теге күңелгә әле язганчы иртәнге сәгать 5-тә дустым Рамил, без Фирдус абыйда эшлибез, иртән барабыз, Себер якларына гастрольдә. Үрзәл, что-то шигырь язган югал бара. Карыйм 10 көн буе шигырь язмаган. Минем өчен 10 көн язмау ул ин катастрофа инде, дөнья туктаган менә. Һәм шуннан тоттым да, күңелгә нәрсә килде, шуны яздым. Менә бу егет безне. Аннан соң беренче көннән махсус хәрби операция башланды бит инде, һәм аңа Марат абый Галимов язды. Фирдус абый Тимаев концертларына башкара, менә ул гимн гаиләндә дә куйды. Менә туганым тоже бик авырлыклар белән туды. Махсус хәрби операция башлангач, бер егет төнге 2-дә шалтырата. Рүзәл, мин үлемнән исән калдым. Ул курку белән торган егет, ул беркайчан да курыкмый. Мин бүген үлем белән күзгә күз күрештем. Саз гына мин соклап калды. Мин үләсе идем. Сазга кирип баттым һәм шулай мин исән калдым ди. Төнге сәгать 2, минем ди шалтыра. Бу минем өчен зур шатлык. Мин кире тудым, ләкин минем шатлыгым уртаклашырга бер дустым да, бер туганым да юк. Берсе телефон алмый. Мин шул кадәр кирәксез кешемен ди. Һәм мин шул кадәр күңелгә кирде һәм шигырь яздым. Туганым дип әйтмәм миңа бүген, чын күңелдән әгәр симәсәң. Минем өчен салкыннарда ишеп, ялкыннарда әгәр кимәсәң. Һәм Марат абый Галимов язды да, Әнвәр абый Нургалиев алды моны. Хәзер ярты ел үтте, 8 ай үтте, чыгармый. Хәзер башкарт. Вакыты җитмәгән булганнан. Әйе, башкартистлар сорый, Рүзәл безгә бирә әле, юк инде, бер кеше алгач, ул аныкы. Һәм көннәрдән бер көнне Әнвәр Нургалиевның сеңлесе Диана юл һәлакәтенә очрады. Һәм шуннан соң ул аны чыгарды. Һәрбер җырның да, һәрбер җырның да, көйнең дә, шигырьнең дә үз вакыты була икән, үз сәгате суга икән. Үз язмышларның да, име? Әйе. Туганым дип әйтмә миңа бүген. Чын күңелдән әгәр сөймәсәң. Минем өчен салкыннарда ишеп, ялкыннарда әгәр кимәсәң. Мишеңдәге кайнар күмәчеңне үзең өчен генә пешермә. Авырлыклар сиңа килгәч кенә, туган барын искә төшермә. Тик барсы да үзгәреш шикелле. Бу дөньяны бүген аңласаң. Тормыш ваклыкларын читкә куеп, туганлыкны һәрчак өстен санасаң. Туганым дигән чакта йөрәк ярсынса, туганым яхшы булыр, димәк, барсы да. Авылын югалтудан курккан кешегә син бүгенге көндә нинди киңәш бирердең? Кыскача гына әйтеп җавап бирик әле шуңа. Без өйрәнгән бит, кемнәр ачуланырга, кемнәр гаеп эзләргә. Менә авыллар бит әдибез, тел бит әдибез, әйме? Шул агымда без үзебездә агабыз түгелме? Әз генә уйланып карыйк әле. Менә һәрберебез уйланса, туктале, мин авылны саклар өчен нәрсә эшли алам? Бер генә адым, кичкенә генә бер адым. Авылны саклар өчен читтә яшәп булмый. Син туган авылыңа кайтырга тиеш. Менә бәхетле кеше кем ул? Бәхетле кеше үзенең туган авылында нигезендә яшәгән кеше. Бүген көндә нигез ул һәрвакыт синең үзеңнең туган өең, стеналарың ярдәм итә. Менә без һәрбер уйланырга тиеш. Авылны ничек саклап калып була? Бүген бит авыр яшәмибез. Кыенлыклар һәрвакыт бар ул, ләкин без аны җиңеп чыгарга тиешбез. Менә шушы уйлар белән без һәрбер янып яшәгәндә генә авылны саклап кала алабыз. Чөнки авылны саклый алмасак, безнең киләчәк бик аянычлы булыр. Менә авылда
иң зур проблема бүгенге көндә эшсезлек. Җитештергән әйберне сатып булмый. Менә шул рәвешле без уйланырга тиешбез, нәрсә җитештереп була һәм ничек аны сатырга. Без инде ярминкәләр оештырабыз авылда, сату нокталары тудырырга тырышабыз һәм һәрберебез уйланса, менә читкә киткән саен, менә күңел елый, йөрәк әрни, шул кадәр гөрләп торган авылларны югалтабыз. Без бит авылны гына югалтмыйбыз. Без милләтне югалтабыз, телне югалтабыз, динне югалтабыз һәм үзебезне югалтачакбыз. Ә бит уйласаң, без барыбер иртәме соңмы кайтып егылачакбыз авылларга. Безне бөтенебезне шунда җирлиләр. Без шуңа бүген менә һәрберебез курыкмыйча уйланырга кирәк иң беренче ир-егетләргә. Ир-егетләр бүген нигезне саклап калырга тиеш түгел. Тиеш. Хатын сүзенә карап, чүпрәкләнеп менә бирешергә тиеш түгел. Чын егетләр үз фикерен әйтә икән, хатын-кыз беркая да китми. Менә мин шунда яшим, мин авылымда яшим. Мин шунда гомер сүрәм дияргә кирәк. Чөнки тормышны чын авыл егетләре тотты һәм тотачак. Менә син аларга зур үрнәк, синең тәрбияңдә, синең үрнәгеңдә үссеннәр иде алар дигән теләкне җиткерәсе килә. Рәхмәт сиңа барлык татар милләте исеменнән шушы изге эшләрең өчен, киләчәктә дә менә шушы изге эшләреңдә Аллаһ Тәгалә сиңа юллар ачып торсын. Әти-әниң исән сау булсын. Иң мөһиме шул, алар зур терәк, чөнки безгә тормышта гаиләңә иминлек телибез. Үзең шулай ук исән сау бул һәм инде бары тик уңышлар яңа менә шушы иҗат эшендә. Һәм көтеп калабыз сине тагын. Рәхмәт килгәнең өчен. Бик зур рәхмәт. Киләчәктә мин сезгә ике генә теләк телим: саулык, сәламәтлек һәм күңел тынычлыгы. Әлбәттә. Шушы ике әйбер булса, аның калган алып була. Беркайчан да туганлык җирләрен үзмәгез. Күршеләр белән юк өчен талашып яшәмәгез. Матур яшик, бердәм булыйк, тормышны яратып яшик.